кызык проект миңа ошоду эң биринчи бик да матур, бик да ничек әйтергә, ул балаларга, кечкенә балаларга күп проектлар алар кечкенә балаларга дип нацелены. Шуңа күрә шундый проектлар, мәсәлән, проект карточкалар белән кечкенә балаларга. Шундый проектлар нык кызык миңа ошады. Теләр идем күбрәк, белмим, хәзер информацион технологиялар алар развитый һәм күбрәк, белмим, шундый күбрәк социаль проектлар һәм компьютер проектлар түгел. Берәй социаль проектлар кешеләр көндә тик аралашырга һәм живое общение дигән берәй мероприятиялар үткәрергә. Мәсәлән, мин татарча сөйләшәм дигән проект, шундый проектлар на живое общение дигән. Шундый проектлар күрергә нык кызык.